үземнең эшемне җиңеләйтим әле, бераз гына хәйләлим әле. Хезмәттәшләрем минем иң күп биргән сораулар нинди соң? Шулардан башлап җибәрик әле. Нинди сораулар бирәләр? Әйе, иң күп бирелгән сорау журналистлар тарафыннан сезгә. Журналистлар тарафыннан. Мин дә үзем Башкортстаннан буларак һәм Башкортстаннан шөгыльләнгәч дип әйтәйек инде бит. Мин дә хәзерге көндә безнең туган республикада нинди хәлләр, нинди процесслар бара һәм андагы булган менә соңгы скандалларны нәрсә белән бәйле икән дип миннән сорыйлар, как аналитик буларак, как эксперт буларак бит. Мин дә ул вакытта гел әйтәм, дуслар, бу күктән килеп төшкән әйбер түгел, бу бүгенге көнгә ачылган әйбер түгел. Мин аның турында уже соңгы 2-3 ел сөйлидем инде. Менә әлбәттә сезнең дә эфирларга кай вакыт килгәндә әзрәк әйтеп китәдер. Менә шуңа күрә сез аптырамагыз. Менә минем әйткән сүзләрдән алда вакытта игътибар итсәгез, аңлайсыз безнең нинди хәлләр көтә һәм мондый проблемаларны шишәсегез килсә, мондый скандалларны юкка чыгарасыгыз килсә, әлбәттә монага караш та үзгәрергә тиеш, ниндидер гади караштан моны төпле карарга кирәк монда булган процессларны. Анда инде анардан башка инде безгә бүтән тарихчы буларак, тарихында күп сораучылар була, шуңа күрә безнең инде теге ничек дип әйтәм, шундый зур гына, зур бай сфераларга кирип китәбез инде сораулар булган вакытта. Элнар әфәнде, менә сез әйттегез әйне, бу темага килгәндә инде сездә дә, башка мәгълүмат чараларында да мин бу теманы гел күтәрәм һәм гел искәртә идем дидегез әйме. Димәк инде образлы итеп әйткәндә безнең татар телендә әйтәләр бит әле. Без капчыкны тиште дип әйме. Шулай дип әйтергә буламы аны? Әлбәттә, без капчыкны тиште, тамчыдан диңгез җыелды, шулай дип әйтсәк тә була. Мәгънәсе бер була инде. Һәм инде безнең хәтта Айдар Галимовның да популяр җырчыбызның бу темага керешүе, инде аның да гафу үтенә һәм үзенең туган ягында мондый хәлләрнең булуын ул да хәтта аптырашта булуы, күп милләтле, шундый төбәктә, шундый районда, бу җәһәттән сез аның фикерләре белән килешәсезме, кызыксындыгызмы? Әлбәттә, мин сез инде аны биргән интервьюга таянып сорайсыздар. Мин кызганча каршы аның интервьюсын карамадым, но менә болай өстән генә әйтсәк инде сезнең күтәргән сорауларга, әлбәттә, Айдар Галимов инде дөресенчә әйтсәк, ул аптырарга тиеш түгел, чөнки ул минем исемдә 2000 еллар азагында ул үзенең өстендә бу проблемаларны сизде, чөнки шундый бер момент булган, ялгышмасам 2009 елны иде, ул монда Казанга килеп, әлбәттә, менә Татарстанда кайсыдыр журналистка интервью бирде һәм шунда бер җөмлә кыстырып җибәрде, менә Казанга килгәч рәхәтләнеп әйдәгез татарча сөйләшәйек әле дип. Һәм шуннан соң инде аны Уфада, Башкортстанда бик күрергә теләмәделәр, шуңа күрә ул монда елдан артык, минем белүемчә, ул Татарстанда яшәде. Менә 2010 елда республиканың җитәкчелеге алмашкан вакытта гына, Муртаза Рахимов урынына Рөстәм Хәмитов килгән вакытта гына ул яңадан Башкортстанга кайта. Шуңа күрә анага инде теге турдан-туры бу проблемалар белән ул өстән генә түгел, үзенең тормышы белән бу проблемаларны белә. Турдан-туры кагылганы бар дип әйтсәк тә була инде. Элнар әфәнде, менә әйттегез, сез мин аның интервьюсын, әңгәмәсен укымадым дидегез. Сез гомумән мәгълүматларны, гадел мәгълүматларны, чыганакларны кайдан аласыз менә әлеге безнең ут күршебез? Ялгышмасам, сез инде Айдар Галимовның интервьюсы дигәндә ТНВга кум сәгатенә биргән интервью. Матбугат чараларында да чыкты. Мин кызганча каршы күрмәдем, но менә мин күбрәк инде телеграм каналлардан алам. Шул ук татар телле матбугат чаралары булса да, урыс телле булса да, анда сылтамалар куялар, шуннан соң кирип китеп укып китәм. Аннары интернет сәхифәләрендә инде, шелтәрләрендә, социаль челтәрләрдә булган яңалыкларны карыйм күбрәк шулай. Көн сайын үзенең көндәлек тормышым минем Татарстанның инде бизнес онлайн сайтыннан башланыла. Аннары Рәсәйдәге карасаганда Эхо Москвадан башланыла. И так далее дип әйтеп китәйек. Һәм шулай. Татар телле булса инде ул безнең Азатлык радиосы һәм калганнар. Һәм үзең шушы Башкортстан ягыннан, шушы төбәктән, шушы республикадан буларак, андагы хәлләрне шалтыратып, дусларың аша, якыннарың аша белешәсеңме? Әлбәттә, менә миңа көн сайын шалтыраталар. Менә әле сезнең белән сөйләшеп утырганда да Башкортстандагы телефон номерга шалтыраталар. Менә безнең без хәзер турыдан-туры эфирда яңалыкны белгән булыр идек дип басып куйдың инде. Алырга кирәк иде менә. Милли җанлы кешеләрбез менә әле генә шалтыратканда әле менә телефонны төшереп калдырырга туры килде, чөнки сезнең белән эфирда утырам.